Хайырлы көн, Татарстан, хайырлы көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме безнең белән булган һәрбер тамашачыга матур көн, күтәренке кәеф теләп калабыз. Бүгенге әңгәмәдәшебез Татарстанның атказанган артисткасы, Габдулла Кариев исемендәге татар яшьләр театр актрисасы, танылган кино һәм театр артисткасы Рәмзия Закирҗанова. Хайырлы көн, исәнмесез, Рәмзия ханым? Хайырлы көн. Біз сезне танылган кино һәм театр артисткасы буларак беләбез. Ә менә һөнәрегезне ни өчен яратасыз? Ничек инде яратмаска. Мин бәләкәй чактан шуңарга хыялландым. Шуның белән әлдә яшим. Әлбәттә яратам. Актрисаның күчеш чоры дигән бер шундый моменты була. Менә яшь рольләрне башкара, яшь кыз рольләрендә һәм дә инде өлкән әбиләр, өлкән яшьтәге хатыннарны уйнар алдыннан нидер бер туктап тора торган шундый бер вакыт була. Сезнең биографиягызда мондый вакыт булдымы? Әлбәттә. Мин гомумән театрдан китеп, 10 елдан артык өйдә утырдым, балалар карадым. Балалар тәрбияләдем. Шуннан соң кире инде менә яшьләр театрына мине Ринат Аюпов безнең баш режиссер чакырып алгач, мин кайттым театрга. Ә профессиядан башка торганда балалар белән тәрбияләгәндә генә менә бу үкенмәдегезме соңыннан? Мин ул вакытта бик күп киноларда төшеп алдым. Шул вакытта. Кино дип әйтеп киттегез инде, менә бу кинода төшкән иң соңгы рольләрегезнең берсе бу Зөләйха күзләрен ача дигән фильмда, бу Россия бер өчен төшерелгән кинопроект иде. Анда без сезне күрә алдык. Сез үзегезне күрдегезме? Гомумән алганда сез үзегезгә карарга яратасызмы? Тәнкыйтьлисезме? Образларыгыз өстендә эшләргә ярдәм итәме бу? Мин карамыйм. Мин бер карап алам да башка кабатлап карыйсым килми. Мин үземне карарга яратмыйм. Ни өчен? Кимчелекләремне күрәм, менә булайрак эшләр калган икән дип уйлыйсың да, лучше карамыйм дисең. Менә шулай. Яратмыйм. Юк, соңгысы минем ул түгел инде, әлбәттә. Былтыр чыкты безнең Сөмбел киносы, мин анда төштем. Ә менә бу Мәскәү режиссерлары белән эшләү, Мәскәү зур федераль проектлар өчен эшләү һәм безнең регионнарда эшләү менә аерылып тора торгандыр инде. Әлбәттә аерыла. Анда бит бөтенләй башка акча. Шуңа күрә аерылып тора. Ә сез кинога акча өчен төшәсезме, әллә инде танылыр өченме, әллә инде бу үз-үзеңне ничектер үз-үзеңне табу, эзләнү, ничек бу? Акча өчен түгел. Кайбер киноларда бушкалай да төшәсең. Сорасалар, яшьләр, танышлар дигәндәй бушлай да төшкәнем бар. Ул ничек дип әйтергә икән инде? Миңа ошый. Әлбәттә, театрны мин күбрәк яратам. Театр ул минеке, ләкин кино үзенчәлекле инде, кызык. Рәмзия ханым, менә без сезнең биографиягыз турында бары тик азнакай якларында туып үскән дип кенә беләбез. Күпме генә информация эзләп карасаң да, бер нәрсә дә табып булмый. Сез менә шундый ябык актрисамы? Сез үзегез турында сөйләргә яратмыйсызмы? Мин инстаграмларга, ниләргә бер нәрсә дә куярга яратмыйм. Ни өчен? Минем гаиләм, минем шәхси тормышым ул минеке. Мин менә медиа кеше дип әйтсәләр дә инде барбыр ябыграк дип уйлыйм үземне. Ә шулай да нинди гаиләдә үстегез? Бу турыда әйтеп китә аласызмы? Ничек һөнәр сайлавыгыз булды? Әлбәттә, әйтә алам. Минем әни главный бухгалтер булып эшләде гомер буе, әти водитель булды. Шуңа күрә бабай мин бәләкәй чакта гел гармунда уйный иде. Икенче бабам мине урындыкка бастырып шигырьләр сөйләтә иде, шуңарга бер тәңкә акча бирә иде. Кечкенәдән бик ярата идем шул шигырьләр, җырларга, биюләр бийдем инде бәләкәй чактан. Бер бабам минем менә Хамидулла бабам, ул Азнакай районы Стәрледә инде яшәгән бабам. Ул яшь чагында агитбригадаларда йөргән. Менә шул 20-нчы елларда хәтта Бөгелмәнең театрында баянисты булып саналган. Шул агитбригада буенча инде. Шул тәэсир иткәндер инде дип уйлыйм. Алар сезне сәхнәдә күрә алдылармы? Әти-әниегез, бабаларыгыз? Әти-әни күрде, әби белән бабайлар әлбәттә күрмәделәр инде. Рабига әбием күрде телевизордан. Нинди бәя бирде? Ул
Мен театральный училищеға кіргенде ол білесіз нәрсе дейді. Балам, 99-шы кәсіпті сайладың енді сен дейді. Мен әбі, 100-шісі нәрсе деп сұрағаш, хайыр сұрашу дейді. Міне шулай яратмады әбі. Шулай да анарсың сәхнәдә менә телевизордан күргәч ничек кире кайтмадым икән? Белмим инде нәрсә дигәндер. Яра килештерәсең дип әйтте. Шул гына. Алай теге, ой, молодец, дип ни дип, алай артык нитмәне. Яра килештерәсең. Аның сүзе шул. Уңыш сезнең өчен нәрсәне аңлата? Уңыш аны бит кем ничек үзенә күз алдына китерә ала. Минем өчен менә мәсәлән зур рольдә уңыш булырга мөмкин. Шул менә спектакльләрдә бер-ике генә роль була, бит. Менә ул да уңыш булырга мөмкин. Син аны яратып эшләсәң, яратсаң, ул да уңыш. Була шундый менә рольләр менә син аны сизәсең, сиңа туры килми. Bir nişikte eşlep bulmayın da şunun, benim bir nişikte. İntegesin. Yok bu miniki tüğleyinde deyip, ya upkelep koyup gitken kimlerde bola diyendi. Rejissörga da upkeliysin. Bütün dünyaga da upkeliysin. Ahırda indi mine şul kelip çıksa, mine şul uzunni, sin mine nitasan, переступить etsəng orşa etmişliyində mənə eit almayadım tatarşasın. Mənə şul oңаш. Şul oңаш. Сын, ғұмыр қысқа. Біз шуның қадірін білмейбіз. Ешінше пайдалана да алмайбыз. Света, меніңше ғұмыр яшау үшін беріледі. Пайдалану үшін. Ой, сын, яшау мүсің міне бұл. Ғұмыр қысқа. Біз шуңнан ешінше пайдалана алмайбыз. Міне мен, сәлемет қатын қыз, бүгінгі күнде 2 бала өстірерге тиеш. Мен нешлейм, әди артынан құйрық болып бүгін мында ертеге тігінде. Ой, ешерге орыныбыз түгіл. Түплі ішіміз де жоқ. Йөрерге егітлері жоқ, барарға орыны жоқ. Не дейсәң шул жоқ. Қоя түртсәң шунда бушлық. Тұрмыш зияға озғанға күңіл әрни. Рольләрдән баш тартқанығыз булдымы? Бик сирәк бер булды. Жәләмисезме? Үкенмисезме? Юк. Шулай булырга тиеш булган. Шулай булырга тиеш. Һәм бүгенге көндә баш режиссерыбыз әйткән иде, Рәмзия ханым өчен махсус спектакль куябыз, репетициялар бара дип. Тамашачыларга да сырын ачмассызмы икән? Менә бүгенге көндә әле без Сөннәтче бабайны куябыз. Гаяз Исхакый буенча, аны безнең баш режиссерыбыз Ринат Аюпов куя, Сөннәтче бабайны Әсгәр Шакиров чакырылган. Әсгәр Шакиров уйнаячак. Һәм әлбәттә икенче булып инде безнең үзебезнең артистыбыз Илфат Камалиев. Шушы төп рольдә Сөннәтче бабай ролендә минем анда бәләкәй генә ролем. Кечкенә, ләкин мин аны менә тырышам, әле барып чыкмый. Тырышам менә. Сезнең кебек оста актрисаның да барып чыкмый. Барып чыкмый, әле мин аңарга барып җитә алмыйм. Минем өчен авыр бу. Бәләкәй генә бер чыгыш, ләкин аның үзенчәлекләре бар. Нигә инде шул теге башка әсәргә килгәндә инде менә Ринат әфәнде әйтмешли. Минем өчен махсус Айгөл Әхмәтгалиева язды яңа әсәр. Алла бирсә, тамашачы ноябрьдә аны минем юбилей кичәмдә күрер. Премьера булачак ноябрьдә димәк. Әйе. Уңышлы булсын инде. Амин. Кешеләр белән аралашканда, кешеләрнең менә кайсы сыйфатларына өстенлек бирәсез? Төрле кеше менә синең белән җылмаеп сөйләшә дә бит. Әйе. Борылып, бөтенләй башканы уйлый башлый. Ул күренә бит. Сизелә. Менә шундый әйберләрне мин яратмыйм. Әйтсә ул туры әйтсен. Ошамаган әйберен бәреп әйтсен. Менә ул кешене мин хөрмәт итәм. Сез үзегез туры кеше. Мин үзем туры кеше. Кешеләрне үпкәләткәнегез бармы соң? Бар. Бу барыбер дә яхшырак дип саныйсыз. Яхшырак. Чөнки син шул вакытта әйткәнеңне, уйлаганыңны әйтеп бирмәсәң, син аны җыеп йөрисең, әллә ниләр, әллә куйларга кирип китәсең.
Нәрсәгә кирәк ул? Әйт тә бир инде син аны. Әйткәннән соң, син кире кайтсаң, кире уйласаң, аны бит килеп гафу үтенеп була. Аңлатып була. Гафу үтенер өчен батырлык кирәк. Батырлык кирәкми. Менә йөрәгеңдә синең чынлык булырга тиеш. Дөрестлек булырга тиеш. Шул вакытта гафу үтенү дә авыр түгел. Җиңел ул. Ахулова. Син нәрсә? Әллә 40 урын ясарга җыенасыңмы? Кая әле үзең әле, кызлар? Анны баны ярар инде, үз теләгәнчә эшләгән. Шигой берләремне алыйм микән? Анысын инде үзегезгә карагыз, әйдәгез кызлар, әйдәгез. Биләрем алып барсында. Минем кайда булуымны, кайда китүемне берәү дә белмиләр өйдәгеләр. Мин бөтен гомеремне, киләчәгемне, мәхәббәтемне барысын да сезгә тапшырам. Бар да яхшы булыр борчылма. Миңа нинди куркыныч янаса да, үземне якларлык бер генә дә көчем юк. Җәмилә Закировнага да шулай дип әйтегез. Бөтен өметем аңарда иде. Ул кайтып җитә, борчылмагыз, борчылмагыз. Әйдәгез. Хуш. Әйдәгез, кызлар, уятыгызлар урынымда. Кузгалып бетмәсә, барасам. Диләрәм, без синең белән бүтән очраша алмабыз инде. Мен сиңа бер истәлек калдырам. Мин чыгарсалар, чыгармасалар да барыбер чыгам бүген. Ә син исән сау чык, ямдиләр. Ак ямани яман yolga boşlama, Kokilimni kara tarafga taşlama, Kokilimni kara tarafga taşlasa, Namahramsan bilagimde boşlama, Kokilimni kara tarafga taşlasa. Рәмзия ханым, кешеләргә тормыштагы төрле күңелсез вакыйгалар, авыр вакыйгалар ничек бирелә икән? Сынау өчен. Алла Тәгалә безне сыный шулай. Менә син шуны узалсаң, нимә гайбәт? Ярый, күңеллерәк нәрсәләр турында сөйләшик әле. Сезне сәяхәтче икән беләбез. Әйе. Быел да җәйне бушка уздырмагансыз. Төрле пандемиялар, ковидлар дип тормагансыз, сәяхәт иткәнсез, рәхәтләнеп. Бер-ике сүз шул турыда да әйтеп китсәгез иде. Быел инде менә без ирем белән бергәләшеп Кырымга башта бардык. Чөнки менә ни бит инде безнең үпкәләр өчен миндә дә, иремдә дә үпкә авыры. Врачлар шунда барыгыз дип безгә киңәш бирделәр. Кырым яки Абхазияга барыгыз диделәр. Без башта Кырымга барып кайттык. Кайттык та бераз утырдык та, мәйтәм, әйдә. Әле отпуска көннәре бар бит. Әйдә барып кайттык Абхазияга дип, Абхазияга да барып кайттык. Рәхәтләнеп кайттык. Менә гаилә сезнең өчен, балалар, аныкларыгыз бүген бит инде бар. Бу тормышыгызның кайсы ягы? Бу гаиләнең, нәселнең дәвамчыларынамы, әллә инде башка төрле мәгънәгә иямы бар? Ничек дип әйтим икән инде? Гаилә минем өчен менә беренче урында. Беренче урында, аннан соң эш, аннан соң башка ниләр. Иң беренче гаилә. Мин шулай дип саныйм. Гадәттә, артистка Рәмзия Закирҗановның иртәсе ничек башланып китә икән? Мин иртәнге 4-тә торам. Иртәнге 4-тә торам да, кайбер дарулар эчәм дә, урамга чыгып, бер ярты сәгать итирәли йөрим. Без бит инде үз йортыбыз белән яшибез. Шунда йөрим, кышларны тыңлыйм, һавада бераз йөрим. Шуннан соң кире ятам. Кире ятам. Аннан соң сәгать 8-дә торам. Менә иртә минем көндәлек сезнең. Әйе, минем көндәлек шулай 8-дә торам да инде, ашыйм эчәм дә, бизәнәм дә, эшкә китәм. Менә иртә минем шулай башлана. Тамашачыларга безнең тапшыру иртәнге якта чыга, Рәмзия ханым. Нинди теләкләр җиткерер идегез? Исән сау булыгыз, барыгыз да сәламәт булыгыз. Һәр көн безнең шундый иртә торыгыз. Шундый матур итеп кояшлар чыга. Кышлар сайрый, бөтен табигать уяна. Шундый матур дөнья. Рәхәтләнеп яшәгез.
Ә моның өчен, көнең матурысы өчен һәр көне бар тик матур фикерләрдән генә башларга кирәк дип Әлбәттә. әйтәбез без үзебезнең тапшыруыбызда һәм һәр көне тамашачыларыбызга да шуны телибез. Бүгенгә менә шулар. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз. Şəhərdən qanadına dılsın buna səyək illərdən qabadışan yaxdı uyşan canlı əqiyyətlər bəylənər şir əylənər Tarixdən teatr pərdəsi bu zor xidmətinin unutulmaz məğnəsi minglab canlar qabat mında aşqına biz mında bulğanda xənər gürləb dura артта күпме тарих алда күбрәк көтә бу изге җир барлык җанны тигез күрә иртәгә без кабаттан Кариевлар элек яккан ушакларны торгызырга кайтырбыз бу йортыбызга кара берәү пәрдә кыра һәм калганы бездән тора